293 хәдис. Ан Аби Хурайрата аннаху сами'a Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям якул. Аби Хурайра хәбәр итә, бер вакыт ул Аллаһның илчесе болай дип әйткәнен ишетә, саллаллаху алейхи саллям. Иннал габда ятакалламу бил калима ма ятабайяна фиха. Ягъни кай вакытта ди, чынлыкта берәр кеше, ягъни Аллаһның бер бәндәсе ниндидер сүзләр сөйли. Ягъни ул аның мәгънәсенә дә төшенми. Аның мәгънәсенә дә төшенми. Язиллу биха финнари абгада ма бейнал машрики вал магриб. Һәм шушы әйткән сүзләре өчен ул көн чыгыштан алып көн батышка кадәр арадан да ераграк булган тирәнлеккә җәһәннәмгә төшеп китә. Ниндидер сүз өчен. Ул аның хәтта мәгънәсенә төшенми дә. Ягъни бу теге әле генә алдан укыган хәдиснең мәгънәсенә әйләнеп кайта. Мәгънәсенә әйләнеп кайта. Белгәнемчә, җәннәттә бар нәрсә? Дәрәҗәтләр. Дәрәҗәт дип атала. Ягъни дәрәҗә. Дәрәҗә, ягъни җәннәт инде ул дәрәҗәләргә бүленә. Түбәндәге, өстәге, асты, өстәге, өстәге, өстәге һәм иң биек дәрәҗә җәннәттә ул пәйгамбәребезнең булган урыны. Җәһәннәмдә бар дәракәт. Дәракәт дип атала. Ягъни җәһәннәм дә шулай түбәнгә, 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 түбәнгә төшә. Һәм иң җәһәннәмнең иң түбән өлешендә кемнәр булачак? Мөнафиклар. Мөнафиклар. Һәм кеше шушы ниндер сүз әйтә, ул ягъни Аллаһ яратмаган ниндер сүз әйтә, ул аның мәгънәсенә дә хәтта төшенми. Ләкин шушы әйткән сүзе өчен ул көн чыгыштан алып көн батышка кадәр булган арадан, ягъни бу арадан да күбрәк булган җәһәннәмгә тирәнлеккә төшүе бар. Шушы сүзе өчен генә. Хәтерлисезме, бер вакыт бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сугыш походында булганда, сугыш походында булганда, ял итәргә утырганнан соң, ял итергәндә, ял итеп утырганда, мөнафиклар көлә башлар. Галимнәрдән, ягъни Коран әһелләреннән һәм пәйгамбәрдән көлә башлар. Әйтәләр, без ди бу сугышта ди, шушы Коран укучылардан, ягъни галимнәрдән әйтәләр, Коран укучылардан да күбрәк ашаучы һәм сугышта куркак булучы кешеләрне күрмәде дип көлә башлыйлар монафиклар. Шунда бер сахаба моны ишетеп пәйгамбәребезгә барып әйтә. Һәм пәйгамбәребезнең ачуыннан хәтта битләре кызарып килә. Һәм теге бу сүзләрне әйткән монафик пәйгамбәребезнең бу сүзләрне белүен аңлаганнан соң тизрәк йөгереп барып пәйгамбәребезгә йөгереп бара. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу вакытта атта утырып инде кузгалып бара торган була. Һәм шул вакытта бу кеше шушы атның атның ниндер җөгәненә ябышып, аяклары белән өстәрелеп пәйгамбәребез әйтә: "Эй Аллаһның илчесе!" Ягъни Аллаһ субхана тәгалә бу сүзләрне Коръәндә хәтта китерә. Эй Аллаһның илчесе, без бит бары тик уйнап, көлеп кенә әйттек бу сүзләрне. Бу сүзләрне бары тик уйнап, көлеп кенә әйттек дип. Һәм шул вакытта инде Аллаһ субханаху ва тәгалә пәйгамбәребезгә аят иңдерә. Әйтә: "Ва ла ин сәәлтәкум ла якулунна иннама кунна нахуду ва налгаб." Әгәр алардан сорасаң, ди, алар әйтерләр, ди, без бары тик уйнап көлдек кенә, шаярдык кына бу сүзләрне әйткәндә. Әйтә, кул әбилләһи ва аятихи ва расулихи кунтум тастахзиун. Әйт, я Мөхәммәд, сез Аллаһтан, аның аятләреннән, аның пәйгамбәрләреннән, аның пәйгамбәреннән көлеп шаярдыгызмы? Көлеп шаярдыгызмы? Ла тагтазиру ва кад ла тагтазиру кад кафартум бәгъдә иманикум. Юк, акланмагыз. Акланмагыз. Чынлыкта сез иман китергәннән соң көферлек кылдыгыз. Ягъни кемнәр кәферләргә әйләндегез ди. Аллаһ субхана тәгалә Коръән әйтә. Мин бу аятны ник китердем? Әгәр бүген безнең тирә җирлекләргә кайтсак, кешеләр бүген яраталар төрле ислам дине турында, Пәйгамбәр турында, җәһәннәм турында, җәннәт турында төрле анекдотлар сөйләргә, төрле анекдот, мәзәкләр сөйләшеп, көлешеп, шаярып утыралар. Мөселманнардан көләләр. Галимнәребез әйтә, кеше әгәр дә ислам дине турында, ягъни пәйгамбәре турында, я хәтта берәр мөселман турында, хәтта көлеп кенә, мәгънәсенә төшенмичә көлеп кенә әйтсә дә, ул көферлек кыла. Кәфергә әйләнә. Шуңа күрә мондый сүзләрне әйтергә ярамый. Шуңа күрә гомумән Аллаһның ачуын китерә торган сүзләрне сөйләмә. Сөйләмә. Бәлки син берәр сүз әйтерсең дә, шушы сүзең өчен көферлеккә керерсең. Яки бәлки син берәр сүз әйтерсең дә, шушы сүзең өчен Аллаһ субхана тәгалә сине җәһәннәм утына утырыр. Шуңа күрә Яхшы э, сөйлисең икән, яхшы сүзләр генә сөйлә. Начар сүзләр сөйләмә һәм бигрәк тә дин турында, дин турында, Аллаһ турында, пәйгамбәре турында, мөселманнар турында бер үк начар сүзләр сөйләмә. Анекдотлар, мәзәкләр сөйләмә. Баракаллаһу фикум.